Assalamu alaikum aziz Özbek biradarlar. Zaman hayırlı olsun değerli Gagavuz kardeşlerimiz. Günaydın sayın Türk kardeşlerimiz. Salamatsız ba, hürmetli Kazak bağırlarımız. İsenlermişsiz, hürmetli cemaat. Tartışalar mı? Menanda bir sosyal şirketler var. Rəsəy küləmində tıyılған. Şunda qoyған idim. Qaysı videolarını. Mənə Türk dilində video yasаған idim. 6 minutluq. Şunda mənə biznin tuğan tilimiz yazmışı haqqında söyləgan idim. Min Оренбур өлкәсе Урыс авылында үскән bir ничә 2-3 урам шунда татар урамы шунда үскән кеше, монда Татарстанга килеп, монда хайран калып, туган телен белмәгән татарларны күреп, аларның наданлыгы белән, тел белмәү белән сокланганнарын, горурланганын күреп йөргән кеше, хәзер инде мин теге социаль ширкәтләрдә куйсам, миңа ник син урыс телендә яздың диләр, ник син менә бу видеоны урысча, мин яздым шулай җавап. 10 ел дәврендә мин гел татар дип, татар җырларын һәм төрле татарча татар нәрсә исе дә китмәде. Вайымсыз, урысча равнодушный. Шуннан инде 10 ел дәврендә 1000 кеше язылганны ишене, бу инде адәм страмы, чөнки арасында гагаузлар бераз барык, тагы төрле милләт урыслар, анда ярты мең татар булдымы, юкмы? Инде менә Казак халкы карады, мин казакларга юллап ничә видео төшергәнем Казак халкы хакында мактап, инде Казак халкы арасында торгач, бераз казакча да тырыштым мин анда. Инде Гагаузида булганда, Гагауз yerində булган чакта, хатта мин аларны бәйрәм төшергән идем. Менә ахыргы ел булдык. Мин 10 ел дәврендә ел сайын бардым. 1 елны 18 елнымы, хатта 2 тапкыр бардым. 11 тапкыр булдыммы Гагауз yerində. Менә алар инде шул ахыргы ел мин шунда булган чакта видеолар төшереп тапшырганым, 1000 кеше язылды 1-2 атна арасында. Шуннан соң инде кайдан эзләргә кирәк миңа канал халык күбрәк булсын дип. Инде Казак халкы булды. Инде карасам, хатта үзбәкләр, таҗиклар буны бераз иткәнем, анда алар карыйлар, языламы, юкмы белмим. Бәлки юктыр инде. Менә мәсәлән үзбәк кардәшләребез, алар инде киң күләмендә минемчә языла башлады. Чөнки алар да миңа әйтте. Татарча әйт, абый, без төшенәбез, аңлыйбыз һәммәсен диде. Менә татар аңламый, карамый, кызганмый, кызыксынмый, гафу итегез. Мин кызганам. Кызыксынмый, үзбәк кардәшләребез карый. Шуңа күрә мен әйтәм, мин инде махсус үзбәк кардәшләребез өчен татар телендә видеоларны ясыйм, тапшырам. Шулар өчен, чөнки алар менә миңа кайсы вакытта, хатта минем видеолар, мин аларга юллап видеолар куйсам, алар киң күләмдә игътибар итеп карыйлар. Әле шул теге социаль шилтәрдәге бер ханыммы, кызмы язган, шулай менә танкыйтьләп, ник син урыс телендә яздың? Мин анага җавап яздым. Ул социаль ширкәттә тәрҗемә бар. Теләсәң татарча түгел, бүтән телләргә тәрҗемә ителәр. Татарча язсам, анда бар кайсы милләтләр, алар аңлап җитми. Татарчадан шул төрк теленә дә тәрҗемә итеп булмый анда. Алар минемчә, мин чөнки язам, миндә
клавиатура юк. Татар телендә язырга. Мин кайсы хәрефләрне юк ул миндә. Мин аларны урыс хәрефләре кулланам. Ул бер-ике кеше миңа танкыйтьләп язган, мин аларга игътибар итмим алай бик артык, чөнки әйтәсем килә, мин татарлар хакында революция кадәр ничек яшәгән татарларны видеолар ясаган идем. Шунда күреп алган, афәрин дип миңа Мари ханымымы, кызымы, әйдә зинһар марилар хакында анда черемис дигән, шулар хакында сөйләгез әле, безгә кызык ди. Мин инде тырышып инде видео төшердем марилар хакында, черемисы дип. Аны бер-ике кеше, ашынасын бер 6 кеше карады, соңыдан лайклар да юк берәүдә. Мин инде бу лайклар берәүдә булмагач, бу адам үзе миңа шулай инде үтенеп сорады, ә үзе карамаган да бәлки дип уйлап куйдым инде. Соңыдан чыга башладылар аз гына. Ни барса 30 ничә кеше караган. Әйтәм шулай, белмисем. Нинди, мен аны яздым җавапта, нинди телдә мине телиләр, күп кеше карый, шул телдә мин бирәчәкмен. Чөнки мин мәсәлән ул халык карамаса, миңа да ошамый. Каналны үстерергә кирәк, караучыларның сафларын киңәйтергә кирәк, үрчетергә кирәк карый торган халыкны. Мин анарга яздым, маргиналга әйләнәсем килми, кыска гына, аз гына язып. Анда да әле хатта аз кеше караса да кемдер тотына, үзең татарың син чокырга. Менә кайсы вакытта милләттәшең сине сөйелми, сөйми, күрәлми, нәфрәт туа, шул бик гарләндерә җәмәгать. Үзеңне милләттәшең. Яри бүтән халык дисәк, ул аңларга була. Ул менә халыкара шундый мөнәсәбәткә кагыла, татарны яратып җитми дип көнләшәләр, кайсы халыклар дип шулай дип. Ә инде үзеңнең татарың сине шулай кайсы вакытта син аны гел комментарийларны карап торырга тиеш, кайсы вакытта шул тотыналар пычрак атырга. Менә шулай әйтәсем килә. Әле чәчәкләр белән юл, менә монда чәчәкләр юлда. Чәчәкләр тигендә монда җәйлеп ятмый инде юлда. Кем ничек фикерендә торас килә, торсын. Мин үзем ничек телим, мин менә үзе канал, мәсәлән, сәясәтен үзгәрткәнем, бераз халык языла башлады. Аллага шөкер, 10 ел дәврендә тамамлап әйтәм мин, нәтиҗә әйтеп. 10 ел дәврендә татар халкы өчен дип мин ул каналны хезмәт иттем, әмма арасында бер 500 кеше булган микән татар язылган, аны мин белмим. Ә инде мин бүтән халыклар өчен дә дип хезмәт итәм дигәч, шундый максат куйгач, инде 3 ел дәврендә 5000 кеше язылды менә. 3000 ел дәврендә 5000 кеше язылды. Шуңа күрә җәмәгать кемдә ачуланамы, юкмы, мин үзем ничек уйлыйм, дөрес дип шулай шундый инде эшемне шулай алып барасым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Фикерләрегез булса, яклапмы, каршымы языгыз, әмма кемдер ачу килеп китсә, ачуын өйдә, кем аның нәрсә дип әйтәләр, якында шул инде кешеләр, кайсы вакытта шул сәбәпле кешенең ачу килә, әмма алар тотына, менә мин белмәгән кешегә, әйдә бер яман сүз языйм әле дип. Андый сүзләр булса, ул кешене мин инде хупламыйм, алам да, нәрсә дип куялар анда, блок куям да, котылам. Шуңа күрә игътибарыгыз өчен рәхмәт. Мин киләчәктә дә сез белән хезмәттәшлек төзергә уйлыйм. Сездән дә тора, миннән дә тора. Исән сау торыгыз. Рәхмәт һәммәгезгә.